4 ел ішінде Татарстанда ұзын ғөмірлілер соны 189 кішіге артқан. Бұл элекке білән шағыштырғанда 11%-қа көбірәк. Республикадағы әр 4-ші кіші үлкен ештегі болып санала. Шуңа күрә гражданларға социаль ярдәм күрсәтүгә берілген ақшаның яртысы нәқ менә үлкен ештегі кішілерге ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Үлкеннәр 10 көнлеге башлану белән республикада зур программа әзерләнде. Театрларга, музейларга, бассейн, тренажер залларына бушлай йөрү, даруханәләрдә, шеш тарашханәләрдә, сәүдә урыннарында акциялар каралган. Шулай ук өлкәннәргә волонтерлар һәм яшьләр оешмаларыннан ярдәм чаралары әзерләнде. Соңгы 6 ел эчендә безнең республикабызда өлкәннәр саны үсә бара. 2015 ел белән чагыштырганда өлкәннәр саны республикабызда 7%-ка артты һәм бүгенге көндә алар арасында 65+ дигән категориясе иң зур өлешне ала.